Зур күзле, йөзеннән елмаю китми һәм 1 минутта тик тора алмый. Бу хәрәкәтчән малайга карап, аны катлаулы йөрәк авыруыннан интигә дип әйтеп булмый. Я, конечно, до конца не верила. Мин башта табибларга ышанып бетмәдем. Алар ялгышадыр дип уйладым. 2 тапкыр консилиум уздырып, миңа баланы табарга дигән киңәш бирделәр. Мондый диагноз белән яшәп була дип әйттеләр. Тугач та 1 айдан соң безгә операция ясадылар. Барысы да әйбәт узды. Бу беренче этап иде. Әле тагы операцияләр ясатасы була. Табиблар куйган диагнозны укыганда күз алдына хроник авырулардан интегүче өлкән яшьтәге кеше күз алдына килә. Бу язмыш шаяруы диярсең. Вакытында ярдәм күрсәтелмәсә, кечкенә Ильясның йөрәге тиз картаячак. Первый этап операции у них пройден. Операциянең беренче этабы тәмам. Хәзер алар икенче этабына әзерләнә. Тик моны озак вакытка сузарга ярамый. Балага инвалидлык буенча группа бирелде. Аңа акча каралган, ләкин бу сумма кирәкле медицина җиһазлары һәм дарулар алу өчен җитәрлек түгел. Кислород мендәре, пульсоксиметр, кондиционер, һаваны дымлату җайланмасы, небулайзер, кечкенә Ильяска кирәк әйберләр исемлеген озак дәвам итәргә була. Сабый көндә саф һава, кыйммәтле дарулар, памперс һәм чит илдә җитештерелгән сөт катнашмасына мохтаҗ. Инвалидлык буенча бирелүче 14 меңләп пенсия күп балалы гаиләнең чыгымнарының яртысын да капламый. Ә бит бер әти кеше генә акча эшли. Моннан тыш ай сайын малайны башкала кардиологына алып барырга кирәк. Юл чыгымнары да кисәгә суга ди Гөлшат. Үмітләнәм, әле теләсә терелә, әле теләсә. Шул күңелем белән ышанам. Кечкенә Ильясны апасы Гөлназ, энесе Илназ да бик ярата. Алар белән уйнаганда сабый гадәти балага ошап куя. Әмма мондый гомсезлек артына әти-әнисенең йокысыз төннәре бала өчен кайгыру яшеренгән. Чтобы всегда здоровым был, счастливым. Чтобы всегда все получалось. Ничем не нуждался. Кто не болел, любил, разговаривал, жил со мной, играл. Садик пошел со мной. Кечкенә Ильяска күкрәк тутырып сулыш алырга һәм дөньяга сөенергә ярдәм итәргә теләүчеләр өчен экранда реквизитлар күрсәтелгән.